Казан сөйли. 15 сәгать 10 минут. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Әдәби драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүген без сезнең игътибарга Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артистлары башкаруында Мостай Кәримнең Җәяүле Мәхмүт дигән әсәре буенча куелган спектакльнең радио вариантын тәкъдим итәбез. Магнитофон тасмасына 1986 елда язып алынган бу спектакльнең режиссеры Равил Тумашев. Уенда катнашалар: Мәхмүт Юлбирдин, Нурый Сафин, Инсаф Мисбахов, Зөфәр Харисов, Мәдинә Земфира Дасаева, Зәмзәгөл Хәлимә Төхвәтуллина, Шәрифә Нурия Вәлиева, Егет Самат Вәлитов. Спектакльне эфир өчен режиссер Госман Әхмәтҗан, тавыш операторы Сания Хамматова, мөхәррир Рөстәм Акъегет әзерләгән. Бүлмә. Бер почмакта кием калыбы. Бүлмәдә ике кеше, ир белән хатын басып тора. Уртада чемодан. Күрше квартирада туй мәҗлесе бара. Рәхмәт сиңа, Җил. Тәрәзәне вакытында яптың. Йөрәкне дә менә шулай шапылдатып ябып булса икән ул. Нигә ябырганы? Шуның ише ямьсезлек бәреп кермәсен өчен. Ә ул керә. Керер дә, урын таба алмый чыгып та китәр. Чыкса ярый ла. Бәлки, китмәссең, Мәдинә. Китмә. Китәм. Сәбәбен дә әйтмәс булдың. Шулай бер сәбәпсезгә ир ташлылар димени? Өч ел буе тату гомер итте. Үз-үзем белән тату була алмадым мин, Мәхмүт. Шулай, бер сәбәпсезгә. Сәбәбе синең белән мин. Мин сиңа иш түгел, син миңа кош түгел. Күрәсең, мөгаен мин бик начар ир булып чыкканмындыр. Начар түгел син. Син бүтән кеше син. Хыялсыз син. Хыялсыз? Минме хыялсыз? Беләсең дә бит, Мәдинә, ике елдан институт бетерергә хыялланам. Мәскәүдә зур театрда синең белән бергә икәү Аккошлар күле балетын карарга хыялланам. Венгриягә барып, әтиемнең каберен күреп кайтырга хыялланам. Тагын итәк тулы бала үстерергә хыялланам мин. Син табып бирсәң әгәр. Тагы? Тагы соң хыял өстенә хыял инде ул. Ә мал-мөлкәт арттыру яки дәрәҗәгә күтәрелү турында берәр тапкыр хыялланганың булдымы? Ичмасам берәр тапкыр. Ул турыда нигә хыялланып торырга? Менә ич, бер зур чемодан тулы малыбыз бар. Сыймаганнары калды да ич әле. Ә дәрәҗәгә исә мин күптән инде ирешкәнмен. Син. Дәрәҗәгә? Мин күрмәгән нинди дәрәҗәләргә ирешкән икән бу? Бумы? Минме? Мәдинә, 24 яшьтә генә кием тегүче оста мин. Миннән кием тектерергә кешеләр хәтта аерым чиратка басалар. Калабызда тагын бер чират арткан икән болай булгач. Өлкән осталар алдында миңа хәтта уңайсыз. Бәгырькәем минем! Бәгырькәем! Инәгә таянып кына берәүнең дә дәрәҗә түбәсенә күтәрелгәне юк әле. Анда менәр өчен теш кирәк, тырнак кирәк. Бәлки мине дә кайчан да булса Гофман агай шикелле алтын инә дип татарлар. Атадылар да ди, шуннан. Шуннан. Шуннан әйбәт була. Я, хуш, җәяүле Мәхмүт. Син бер вакытта да аргамакка атлана алмаячаксың. Үлчәвең дә бер колачтан артмаячак. Иңе буе, иңе буе. Кил, кочаклыйм үзеңне. Мәдинә чемодан аша үрелеп, Мәхмүтне кочаклап ала. Китмә, Мәдинә. Кал. Бәлки үзгәреп тә куярсың. Син үзгәрмәячәксең. Шуннан куркам да. Куркасың? Миннәнме? Мин үзем дә аңлап җиткерә алмыйм. Бары тик сизенәм генә. Башым өстендә ниндидер өнсез газап, синең намусың асылынып тора сымак. Вөҗданымны болгата. Бәлки, минем мәхәббәтем шулай синең. Юк, Мәхмүт. Мәхәббәттән курыкмыйлар. Я, Йоланы үтик. Мәдинә чемоданына, Мәхмүт идәнгә утыра. Өйдән чыгып китсәң дә, күңелемнән чыгып китмисең, Мәдинә. Яна-яна менә шушында каласың. Дөньяда ышык тапмыйча өшесәң дә, йончысаң да кире әйләнеп кайт. Мин учакны сүндермәм, гел өйдә булырмын. Таң атканда кайтсаң бигрәк тә әйбәт. Яңа көнне бергәләп каршыларбыз. Мәхмүт! Кызган мине. Кызганам. Әнә кояш та батып килә икән. Кая аяк атлавымны белсәм икән. Я хуш. Өч ел бергә гомер иткән бүлмә. Кал, Мәдинә! Китмә! Мин сине яратам бит! Яратасың да ди! Яратуыңнан ни файда? Яратуданмы? Файдамы? Бу хакта уйлаганым юк иде. Мөгаен, файда юктыр ул яратудан. Мәдинә! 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 Мәхмүт Мәдинә артыннан йөгерә. Кием тегү ательесы вакыт иртән. Тирә-якта кием калыплары. Алар төрле спектакльләрдәге персонажлар сурәтендә киендерелгәннәр. Заказлар кабул итүче кыз Зәмзәгөл керә. Нәзакәтле баш иеп, манекеннарны сәламли. Хәерле иртә, кием калыплары, ягъни ханымнар һәм әфәнделәр. Йә, ничегрәк төн үткәрдегез, ә? Фу, һавасына үтүк асып куярлык. Бичаракай, чү-чү сан. Һаман көтәсең дә көтәсең. Капитаның бүген дә килмәдеме? Диңгез бик давыллы шул. Минем кебек сабыр бул син. Кармен, ятсыз нәрсә. Күкрәгеңне капла әзрәк. Күрмисеңмени? Хәтта Дон Жуанны оялткансың бит син, әй. Дон Жуан агай. Кайда болай азып-тузып йөрдең төн озына? Тубыгыңа хәтле тагын пычракка батып кайткансың. Түземлек бетте, кавалер. Мин сине иптәшләр судына бирәм. Әнә, синең аркаңда күпме чия-чия саннар канлы яшь түгә. Бөтен Тукран ательесын мәсхәрәгә калдырасың, позоришь. Җан кисәккәем. Наташа Ростова. Ичмасам син күз колак булыр идең шул Дон Жуан агайга. Әҗмәгел агай. Иннә дип. Монда классик образлар арасына килеп эләктең, ә? Ә, озакламый милли киемнәр дә тегә башлаячакбыздыр. Мөгаен шулайдыр әле ул. Әгәр дә Кылый Байтүрә бу юлы да юньле роль бирмәсә, тотам да шушылар белән бер үзем спектакль куям. Үзем режиссер, үзем художник, үзем артистка, үзем Зәмзәгел Гөлзаманова. Ишетәсеңме? Колый Байтүрә. Байтүрәкәй. Байтүрәкәй, түрәкәй, вишкәй. Бер генә роль бир инде. Менә бәләкәйне генә булса да. Үзем өчен түгел, Әбделхагым алдында мактанган сүзем өчен кирәк. Байтүрәкәй, түрәкәй, вишкәй. Шулай инде ул, кызым. Берәүләрне чакырасың, ә икенче берәүләр килеп керә. Инсаф Мисбахович Мисбахов мин. Кием калыпларыгыз күбәйгән икән. Элек болай ук түгел иде. Байыбыз агай. Инсаф Мисбахович Мисбахов. Саумысыз? Саумысыз? Агай, әллә сез немецмы? Нишләп немец? Ә, нигә грек түгел? Немецның Бах дигән бөек композитор булган. Әнә шул Бах сезнең фамилиягезнең уртасына кергән дә утырган. Мисс Бахов. Шулай икән шул. Бөек булган дисезме? Ә үзе ике иҗек арасына сыйган, ә? Бах. Бах, бах, бахыр. Кем? Бах, бүтән урын тапмаган икән. Әйе шул. Әмма һәркемнең эчендә дә үзенең бахы утыруы ихтимал. Агай, танылмаган талант дигән сүз ул. Ярый, бахны куеп торыйк. Аның үз музыкасы, минем үз музыкам. Музыка дип инде. Алайса утырып уйнагыз. Рәхмәт. Моннан нәкъ 25 ел элек э, шушы ательеда яшь кенә бер тегүче миңа туй костюмы теккән иде. Кара костюм. Бар микән әле ул? Костюммы? Юк, теге яшь тегүче. Кулы җиңел булды аның. Бәхетле яшәдек. Хәзер менә көмеш туебыз җитә, яңа костюм кирәк иде. Ә, исеме ничек иде соң, агай? Исеме онытканмын шул. Буйлы гына, какча гына егет иде бугай. Эх, ул чакта мин монда эшләми идем шул, агай. Ә, кайда эшли идегез соң? Хәер, сез бала гына бит әле. Ничә яшьтә? Унсигезем тулды. Ә, әйе шул. Кулы җиңел булды аның. Яңа кием бит ул кешене я бәхетле, я бәхетсез итә. Безне бәхетле итте. Бәхетнең нәрсә икәнен беләсеңме? Беләм. Син бәхетнең нәрсә икәнен беләсең? Син бәхетнең Беләм шул. Мәхәббәт ул. Любовь свободна век кощуя. Кармен. Исәм җилләр искәндә, үсәм гөлләр үскәндә. Халык җыры. Үсәм, гөлләр үскәндә. Үсәргә насыйп булсын. Бер аягын, уңынмы, сулынмы, менә сөйрәтебрәк атлый иде. Кем? Карменмы? Юк инде, тегүче. Уңын шикелле. Сез өзеп кенә әйтегез, уңынмы, әллә сулынмы? Сулын бугай. Ярый, барыбер аксак инде. Ә, ник аңа елмаясыз? Болай гына. Болай гына ахмак та елмаймый. Гафу итегез, ә, сез акыллы, беләем. Рәхмәт. Ни өчен рәхмәт? Болай гына, тик томалга. Тик томалга рәхмәт әйтмиләр. Тик томалга берни дә эшләмиләр. Эй, агай, тик томалга әллә ниләр эшлиләр. Хәтта алдашалар. Әнә безнең Кылый Байтүрә. Әйе шул. Ә ул Байтүрәне сез дә беләсезмени? Юк, мин тегүчене әйтәм. Аның керфекләре ифрат озын иде. Ә мин керфек озын кешеләрне кызганам. Әллә нишләп гомерсез була шул алар. Ә менә сине дә кызганам. Минем керфекләрем ябыштырылган ул. Мин шундый роль уйнаячакмын. Кайда? Халык театрында. Ә, әйе, әйе шул. Барыбыз да уйныйбыз. Димәк, сез дә артист? Түгел, мин туй уйнаячакмын. Көмеш туй. Теге тегүченең кулы җиңел булган иде аның. Бәхетле яшәдек. Яңа кием кешене бит ул я бәхетле, я бәхетсез итә. Әйе шул. Сез аны каян беләсез? Тәҗрибәдән чыгып беләм. Ә, чәче, чәче бөдрә иде бугай. Әйтте тагын. Соң син көлмичә, елмаймыйча гына сөйләш әле минем белән. Кемнән сорашып, шуны тәгаен генә белеп китәргә икән, ә? Миннән, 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 агай. Димәк, э, димәк ул бар? Бар. Андый тегүче бар. Тик менә бөдрә чәч урынына истәлекләр генә калган. Әллә э, шушында ук эшлиме? Эшли дә, эшләми дә. Э, әллә ничек аңлап җиткермәдем. Эшлиме, әллә эшләмиме? Көнлекче ул монда. Атнасына бер тапкыр я шимбә, я якшәмбе килә. Сәер икән. Э, күрәсең, башка көннәрдә бүтән төшемлерәк урында эшли торгандыр. Көн итәргә кирәк шул һәркемгә дә. Әллә тагы төшеме ничектер инде, агай, ә менә аның кәсебе бар. Алай икән. Әмма ничегрәк итеп миңа... Инсаф Мисбахович агай, сез миңа ошадыгыз. Сез юаш, матур итеп әйе шул дисез. Әйе шул. Җитмәсә, икебез дә уйнаучы. Мин сезне Юлбирдин агайның кулына үзем тапшырам. Мине тыңлый ул. Шимбә көнне кичке сәгать тугызда шушында булыгыз. Менә, менә рәхмәт сиңа, кызым. Рәхмәт. Агай, безнең бит эш көнебез башланды. Тик әле эшләүчеләребез генә күренми. Килерләр, килерләр. Агай, әйдәгез, теге бүлмәгә рәхим итегез. Материал сайлыйбыз. Яхшы, рәхмәт, рәхмәт. Әйдәгез, әйдә. Шул ук бинада икенче бүлмә. Почмактагы креслода Мәхмүт утыра. Муенында үлчәү тасмасы. Рөхсәттер бит. Рөхсәттер бит. Рөхсәт. Ә, рөхсәт. Мөгаен, бу сездер әле. Әйе. Сәгать 9. Әйе, әйе, мин Инсаф э, Мисбахович. Беләм, беләм. Миңа Зәмзәгөл барысын да аңлаткан иде инде. Шаян кыз тәк үзенекен эшләде бит. Белсәгез дә, әйтеп бетерим әле. Мин Инсаф Мисбахович Мисбахов мин. Сез дә үзегезме соң димәкчемен, ягъни... Мин дә үзем, ягъни Мәхмүд Юлбирдин. Әйе, әйе. Әйе, менә фамилиягез хәзер хәтеремә төште. Саумысыз? Саумысыз, гомерегез озын булгыры. Саумысыз? Әйе. Бу сез нәкъ үзегез. Ә, хәтерлисезме? Төгәл 25 ел элек сез миңа туй костюмы теккән идегез. Кулларыгыз җиңел булды. Бик бәхетле яшәдек без. Яңа кием бит ул кешене я бәхетле, я... Я бәхетсез итә. Әйе шул. Ә тәҗрибә моны нәкъ раслый. Зәмзәгөл миңа төшендергән иде инде. Э, төшендерсә дә мин үзем әйтеп узыйм әле. Көзге байлыкта э, көмеш туебызны үткәрергә ниятлибез. Дөньялар имин торса. Дөрес, минем әле теге костюмым да бөп-бөтен. Әйберләр бик озак яшиләр икән. Э, шулай да җәмәгатем белән уйлаштык, киңәштек тә, яңасын булдырырга булдык инде. Мин дә шулайрак аңладым. Э, зирәк кеше сез. Һөнәрем шундый. Ярый, рәхим итеп эшкә күчик. Ниндирәк материал сайлыйбыз? Анысын бит без теге җитез кызыгыз белән сайлап, барлап куйган идек, тапшырмадымыни? Хуп, алайса, мәрхүм Гофман оста әйтмешли, гәүдәгезне иңләп буйлап чыгыйк. Ниндирәк фасон сайлыйбыз? Миңа инде фасон дип, фасоны үткәнрәк фасон булса да яраган. Ихтыярыгыз. Әйе шул. Һәр адәмнең үз ихтыяры. Ә, сез дә менә төнге эшкә күчкәнсез икән. Төрлечә туры килә. Көндез бүтән мәшәкатьләр була. Әйе, дөнья көтәргә һәркем үзенчә кыштырдап ята. Килмәгән җирегез юк, гәүдәгез нәкъ кием калыбы. Сезгә мәгълүмрәк. Дөрес. Тегүче ул адәмнең иңен буен гына түгел, хәтта уй-хыялын да үлчи. Кызык. Валлаһи, беләсезме, көндез кием үлчәп алган кеше турында мин төннәрен уйлап ятам. Аның ниндирәк кеше булуын чамаларга тырышам. Ә, барып чыгамы соң? Чыга. Еш кына дөрес төсмерләнә. Кешеләр бит э, бик күп уйныйлар юл бирдең, иптәш. Шуңа күрә аның кайсысы чын, кайсысы ялган икәнлеген дә белерлек түгел. Ага. Сезнең уң кулыгыз озынрак икән ләбаса. Ничек? Кайсы кулыгыз белән язасыз? Уңы белән. Ягез әле. Әйе, озынрак. Беренче тапкыр ишетәм. Ә, бәлки, сулы кыскарактыр? Юк, уңы озынрак килеп чыга. Нинди хезмәттә сез? Э, мин сезнең кинаягезне аңламадым, Юлбирдин иптәш. Бер төрле дә киная миная юк, болай гына сорадым. Ә, болай гына булса мәслихәт, исәп-хисап эшендәмен. А, димәк, ил милкенең тугры сакчысы булып чыгасыз, димәк. Югары бәяләвегез өчен рәхмәт. Балак очыгызны күпмерәк итик икән? Э, уртача итегез. Э, бик тар да булмасын, бик киң дә булмасын. Ярый. Сезнеңчә итәрмен. Булды. Э, Юлбирдин иптәш, теккән остага зинһар алдан ук ымлап куегыз инде. Тырыша күрсен. Мин аны буш итмәм. Мин бит борынгыларча үзем кисәм, үзем тегәм. Алайса бигрәк тә мәслихәт. Үзегезгә генә бирермен. Шулай итеп, икенче тапкыр гөрләтеп туенырга җыенасыз икән. Бик әйбәт. Өченче тапкыр. Мине беренче хатыным ташлап китте. Үтә исәпчелсең, диде. Иш күрмәде. Мине дә беренчесе ташлап китте. Исәпли белмисең, диде, куш күрмәде. Елашып аерылыштык. Барыбер китте. Трамвай артыннан йөгереп тә карадым. Киткән мәхәббәтне куып тотып буламыни аны? Шулай. Рельска егылып, бер аягымны гына имгәттем. Менә чатан булып калдым. Ярый әле бөтенләй өзеп китмәгән. Хәер, мин теге чакта ук чатан булганмындыр, мөгаен. Әйе, чатан идегез шул. Э, э, икенче җәмәгатегез соң. Сумалалаган да ябышты миңа. Җиде ел карт буйдак булып йөргәннән соң кавышкан идек. Ике малай, өч кыз табып бирде миңа. Тыймасаң, туктарга исәп юк иде әле. Алай икән. Шулай. Туй шәп нәрсә ул. Бигрәк тә үз туем. Мин сезгә костюмны коеп куячакмын. Рәхмәт, рәхмәт. Эй, күз алдыма китерәм. Өстәл тирәли сезнең балаларыгыз, оныкларыгыз, туган-тумачаларыгыз, дус-ишләрегез тезелешеп утырган. Өстәл башында сез. Икенчесендә ак күгәрчен хуҗабикә. Бокалларга шампанскийлар коела, беренче тост яңгырый. Сезгә дә шулай кычкырырлар. Сез үбешерсез, балаларыгыз уңайсызланган булып читкә борылырлар. Балаларыбыз ишле түгел. Шулай да ничәү? Берәү генә. Без теге чакта никахлашкачтын да Урта Азия ягына чыгып киткән идек. Җәмәгатем шулай теләде. Улыбыз читтә туды. Тугач бардыр бит? Бар. Э, шунда ук яши. Геолог ул, алтын эзли. Алайса сез безнең калаларда кунак, ягъни миһман булып чыгасыз икән ләбаса. Юк, бер ел элек без бөтенләйгә әйләнеп кайттык. Димәк, туган туфрак тартты. Тегесе тәрде, монысы тартты. Дөресрәге, җәмәгатем шулай теләде. Сез бик тә хатын җанлы кеше икәнсез. Хатыныгыз сездән бик тә уңгандыр, мөгаен. Зарланмый кебек алай. Алай. Ярый. Бүгенгә тәмам итик. Примерканы кайчанга билгелим? Э, сез аны Үз җаегызга карап билгеләгез. Мин сезгә җайлашырмын. Алайса, ике атнадан нәкъ шушы сәгатьтә рәхим итегез. Рәхмәт. Мин э, китимме соң инде? Ихтыярыгыз. Әйе шул, ихтыярым. Рәхмәт. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Э, Юлбирзин иптәш, примерка вакытында кулларның озынлыгын тагын бер кат үлчәп карарга кирәк булыр. Хаталанмыйк дим. Үлчәрбез. Рәхмәт, рәхмәт. Э, хуш булып торыгыз. Э, примеркага җәмәгатемне ияртеп алып килсәм, сез гаеп итмәячәксездер бит? Юк, юк. Рәхим итсен. Рәхмәт. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Ә, сәламәт булыгыз. Хушыгыз. Хушыгыз, хуш. Бу адәмне дөнья байтак өркеткән булырга тиеш. Салам сынганга да дерт итеп китә. Мин сезгә җайлашырмын, ди. Мәхмүт акрын гына арткы бүлмәгә уза. Зәмзәгөл йөгереп керә. Йә, котлагыз мине, бөек классик образлар. Мин бүген сәхнәдә беренче ролемне башкардым. Театр. Ә соң сез аның нәрсә икәнен аңлыйсызмыни? Әлбәттә аңлыйсыз. Сез аңламый тагын кем аңласын аны? Сихерчеләр. Телсез хыялларым минем. Мәхмүт агай! Җәяүле Мәхмүт агай! Кем бар анда? Мин, Зәмзәгөл. Син Мәхмүт агай. Әйе. Мин бүген сәхнәдә беренче ролемне башкардым. Алай булгач, бүген бөек көн икән ләбаса. Котлыйм, Зәмзәгөл. Төн. Өстемә йолдызлар яуган бөек төн, Мәхмүт агаем. Уңышлы чыккандыр дип ышанам. Ышаныгыз. Шикләнми, ныгытып ышаныгыз. Ифрат уңышлы килеп чыкты. Урам яктан башымны тәрәзәдән тыгып, бер юньсез малайга мин сине яратам. Мин сине үлеп яратам дип әйтергә тиеш идем. Ә мин аңа кычкырмадым. Сәхнә алдына чыгып бастым да, беренче рәттә утырган Әбделхагымның шылт-шылт йомылган күзләренә туры карап кычкырдым. Мин сине яратам, дидем. Әйбәт килеп чыкты, Мәхмүт агай. Кул чаптылар. Ул соң ни диде? Кем? Әбелхак. Мин дә, мин дә, мин дә дип пышылды ятсыз. Хайран уңышлы килеп чыккан икән шул. Ифрат уңышлы булды, Мәхмүт агай. Тик безнең режиссер Кылый Байтүрә генә әйткән була. Уеның дөрес булмады, тавышың гына ихлас яңгырады, ди. Һей, нәрсә аңлый ул Кылый Байтүрә? Син дөрес эшләгәнсең, Зәмзәгөл. Сөйгән кешеңнең күзенә туп-туры карап, мин сине яратам дип кычкырырга кирәк икән шул. Ой, ә сез аны каян беләсез, Мәхмүт агай? Менә шулай инде. Кешеләрдән ишетеп. Ә менә мин, мин үзем татып беләм, Мәхмүт агай. Мәхмүт агакаем, мин бит монда гаебемне искә төшереп йөгергән идем. Ярый әле сәхнәдә чакта онытылып торган. Югыйсә уеным уен булмас иде, Мәхмүт агай. Ох, аерыңны танып, енәсеннән җебенә тиклем бәйнә-бәйнә сөйләп бирсәң, О, гөнаһ иясе, җазаңны бер аршинга киметермен. Ох, сөйлимен, бөек хакимем, мин аңгыра колыгыз. Көндез театрга ашыгып, Мисбахов сайлаган материалны сезнең өстәлегезгә куеп китәргә онытканмын. Менә ул. Я мине, я аны кисегез! Ох! Ачуыңның чиге, аяусызлыгымның чамасы юк. Мин фәкать аны, аны гына иңгә буйга кискәләячәкмен. Ә син, гөнаһсыз җан иясе, тор, иркен дөньяда күбәләк кебек очып уйна. Мәрхәмәтегез өчен рәхмәт, хакимә. Рәхмәтеңне кабул итәм. Мәхмүт агай, әйдәгез әле. Егетләрчә бер утырып кына сөйләшик әле. Сер саклау ягыннан. Мин коям. Мин упкан. Мин дә. Минем сезгә әллә ничә соравым бар. О, җавапны аягүрә басып кайтарыргамы? Мине процедура кызыксындырмый, утырыгыз. Беренчедән... Беренчедән, сез кем? Диванамы сез? Әллә пигамбәрме? Үзем. Җавабыгыз канәгатьләндермәде. Киләсе җавапны тырышыбрак бирермен. Тырышыгыз шул. Сезнең турыда уйлый-уйлый инде минем башларым катып бетте. Ә син башыңа бераз ял биргәле. Әйтте тагын. Шундый зур урында утырган кеше качып-посып дигәндәй төннәрен кием тегеп утырсын да, син башыңа ял бир, имеш. Нигә ул әле булса инә күзли-күзли күз нурларын түгә, төпчи-төпчи бармакларын талдыра? Мохтаҗлыктан шулай эшлидер инде. Зур урыннарда акчаны аз түлиләр диюләре хактыр инде, күрәсең. Дөрес, акчасы чамалы. Бала-чагагыз да ишле диләр, Мәхмүт агай. Бер юлы җиде кашык күтәрәбез. Ишле бала тамакка да таза була инде ул, Мәхмүт агай. Ой, сыптырып кына баралар, Зәмзәгөл. Әмма, Зәмзәгөл, минем бу төнге һөнәрем мохтаҗлыктан түгел, хаҗәттән. Җан хаҗәтемнән. Мохтаҗлык булмагач соң. Шундый зур урында утырып? Әйе. Тегесе урын, монысы һөнәр. Һөнәр ул Зәмзәгөл язмышка тиң нәрсә. Һөнәрне оныту тамырыңны, намусыңны оныту белән бер ул. Ярый. Онытмадыгыз да ди. Ә аның сезгә ни кирәге бар хәзер, ә? Кирәк, Зәмзәгөл. Миңа бик кирәк ул. Язмыш белән аяк тибеп сөйләшер өчен, чайкалып киткәндә таяныр өчен кирәк. Дөреслекне аумакайлыкка, килешүлеккә, җайлашуга алмаштырмау өчен кирәк. Менә әлеге син әйткән урынымда алны-артны уйламыйча нык утыру өчен кирәк. Тегеннән, менә монда әйләнеп кайтудан курыкмау өчен кирәк. Анда бит мине сайлап куйдылар. Ә менә бер чак сайламый куюлары да ихтимал. Ә? Төрекләр әйтмешли, аңлата белдемме? Сез белдегез, Мәхмүт агай. Тик мин генә берни дә аңламадым. Тагын бер хыялым да бар, Зәмзәгөл. Яшерен хыялым. Үзеңә генә әйтәм. Беләм. Нәрсәне? Хыялыгызны. Син хәтта минем хыялымны беләсең. Шуны да белмәгәч. Бөтен картлар да үз кәсепләрен. Кәсеп түгел, һөнәр, профессия. Үз һөнәрләрен балаларына яки балаларының балаларына тапшырырга хыялланалар. Наставничество. Ой, Зәмзәгөл. Син күрәзә, Зәмзәгөл. Синнән артистка чыгачак. Миннән артистка чыгар да ул, Мәхмүт агай. Ә менә сезнең хыялларыгыздан рәт чыкмаячак. Монысы точно. Син алай бер юл ук ертып ташлама әле. Хыял бит ул, Зәмзәгөл, нечкә материал. Хыялны сакларга, иркәләргә, назларга кирәк аны. Иркәләдең дә ди. Ә менә сез әйтегез әле. Кайсы балагызның инә тотарга яки уйма кияргә бармагы кычытып тора? Бәлки, оныкларымда дәрт уяныр. Эй, җәяүле Мәхмүт агай! Дәртне бит аны тылсымлы бөек иҗат көче генә дөрләтә ала. Мин моны тәҗрибәдән чыгып әйтәм. О, тәҗрибә белән бәхәсләшү кыен, әлбәттә. Бәхәсләшмәгез дә. Тегүче ул инә белән кое казучы, үтүк белән җир сөрүче, эш пошыргыч бер кәсеп. Һөнәр. Ярый, һөнәр дә булсын. Ә менә сез әйтегез әле. Бөтен дөньяның, бөтен кешелекнең, бөтен бер тарихында хет бер, хет бердән-бер бөек даһи тегүче булганмы? Әгәр дә ки булган икән, кем ул? Исеме, фамилиясе, атасының исеме ничек, туган җире, туган елы һәм башкалар һәм башкалар. Бар. Бар, Зәмзәгөл. Исемен, атын, милләтен, затын анык кына әйтә алмыйм. Әмма ул бар. Безнең һөнәребезнең беренче бөек остасы бер заман җәнлек тиресен таш пычак белән кыркып алган да, алъяпкыч сымаграк итеп алдын каплаган. Моңарчы хайван исәбендәге йөргән нәрсә менә шуннан соң инде кешегә әйләнгән. Бүтәннәр дә моңа ияргәннәр. Адәми зат шулай итеп мәңгелек оятсызлыктан, мәсхәрәдән котылган. Менә без, тегүчеләр, йөзәр мең ел буе әнә шул даһиның эшен алга сөрәбез. Фасыллары алмашына, ә менә асылы кала. Һей, әгәр дә без булмасак. Нинди кызык әңгәмә сөйләп ташладыгыз, Мәхмүт агай. Төптәнрәк уйлап карасаң, мөгаен дөрестер дә әле ул. Ә син төптәнрәк уйлап кара. Эй, Мәхмүт агакаем, өстән-өстән генә уйласаң да башларым чатнарга тора. Шулай да сез борын-борын замандагы тегүче бабай турысында адәм аптырарлык нәрсә сөйләп куйдыгыз бит әле. Раска чыгуы да ихтимал бит моның. Әгәр дә шул бабайның башы эшләмәсә, адәмнәр һаман да тегеләй, болай, ни, шул килеш йөрер иде микән, ни, Мәхмүт агай? Соң инде, соң, мин соң менә һаман да менә шулай, тегеләй, болай, ни килеш йөрерләр иде инде. Абау! Әдәпсезләр! Әнә нинди мәңгелек һөнәр ияләренә тап булдың син, Зәмзәгөл. Кадерен бел. Кадерен белсәм дә, күңелем ятмастыр, Мәхмүт агай. Минем оям бит бүтән урманда. Алайса нигә син үз урманыңа китмисең? Кием калыпларын кызганам шул, Мәхмүт агай. Мин бит алар белән сөйләшәм, спектакльләр уйныйм. Аларның бит һәркайсы үзенә бер оригинал. Кием калыбыннан да оригиналрак нәрсә юк инде ул. Аңлаган кешегә. Әйттем тагы. Алар белән теләсә нинди спектакль уйнап була диюем инде, Мәхмүт агай. Ә менә кешене бары тик үз итеп кенә киендерергә кирәк. Һәр агачның үз яфрагы, һәр адәмнең үз чүпрәге дияр иде Гофман агай. Нигә шулай ул, Мәхмүт агай? Мәрхүмнәр гел акыллы, әйбәт сүз сөйләгәннәр. Нигә дисеңме? Нигә дим? Тереләр алдашалар, сүгенәләр, явыз сүзләр сөйлиләр. Моңа мин үзем дә аптырыйм бит әле, Зәмзәгөл. Төптәнрәк уйларга кирәк булыр бу хакта, Мәхмүт агай. Мәхмүт агай, мин бит сезне кызганам. Кызык. Ни өчен? Сез боек. Боек булганыгыз өчен дә, аксак булганыгыз өчен дә, Пеләш булганыгыз өчен дә кызганам. Чәч ул бер дә юктан гына коелмый инде. Уй хәсрәттән коела ул. Инде килеп, бер дивана шикелле качып посып кием тегәсез. Бүтәннәр сезнең бу кыланышыгыздан җүләрлек дип көлә. Ә менә минем минем елыйсым килә, Мәхмүт агай. Тапкан һөнәр харап икән. Зәмзәгөл, чамалап. Син үзең чама белмисең. Мин тегүче чама белмимме? Беләсең килсә, минем бөтен эшем чамадан тора. Белмисез, Мәхмүт агай. Кара машинасына кукраеп утырып алып, һаваланып, һәммәсенә өстән-өстән генә карап, ары-бире чабыр урынга Аз гына форсаты булса, авторитетын төшереп, аксый-туксый шушында йөгерә. Кит инде. Үз кадерегезне үзегез белмисез бит, җәяүле Мәхмүт агай. Өстән генә карап утыручылар миннән башка да табылыр. Табылса тагын. Әгәр дә менә мин син әйткәнчә югарыдан карап, кукраеп, һаваланып утырып алсам, минем кадеремне белер идеңме? Минме? Мине жәлләп балавыз сыгар идеңме? Минме? Минем белән менә шулай егетләрчә сөйләшеп утырыр идеңме? Минме? Син? Мин утырыр идем дә ул. Менә сез утырмас идегез. Соң шулай булгач. Эй, килделе-кителе сөйләп тик торам да. Төптәнрәк уйлый белми шул Мәхмүт агай. Ә бит төптән уйлап карасаң. Йә, йә, йә әле. Төптәнрәк уйлагандамы? Әгәр дә аксый-аксыйсы шунда килеп керсәгез, көн булса көн, төн булса төн яктырып китә. Ниндидер бер моңсу ямь килеп керә. Әнә, бар адәм дә шулай ди. Сез юкта күңелсез. Хәт утыр да ела. Тик менә бәхетегез генә юк сезнең, Мәхмүт агай. Нишләп булмасын? Юк шул. Бәхетле кеше гамьсез була. Ә сез гел сагышлы. Ә нәрсә соң ул бәхет? Беләм дә, Мәхмүт агай, әйтмим. Сез көләрсез. Көлмәм. Көлмәсәгез дә әйтмим. Һей, үзе егетләрчә сөйләшик әле дигән була. Әйтмим, Мәхмүт агай. Өркетүдән куркам. Әйтмә алайса. Бер өркеп качса, я кире килмәс булыр. Күреп кенә калырсың да, гомерләрең буе сагынырсың. Бәхетне бөтенләй күрмәгән кеше түгел, бәхетеннән аерылган кеше боек була ул, Зәмзәгөл. Сез Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артистлары башкаруында Мостай Кәримнең Җәяүле Мәхмүт дигән әсәре буенча куелган спектакльнең беренче өлешен тыңладыгыз. Магнитофон тасмасына 1986 елда язып алынган бу спектакльнең режиссеры Равил Тумашев. Уенда катнаштылар: Мәхмүт Юлбирдин, Нурый Сафин, Инсаф Мисбахов, Зөфәр Харисов, Мәдинә Земфира Дасаева, Зәмзәгөл Хәлимә Төхвәтуллина, Шәрифә Нурия Вәлиева, егет Самат Вәлитов. Спектакльнең икенче өлешен иртәгә 15 сәгать 35 минутта тыңларга була. Әдәби-драматик тапшыруыбыз бүгенгә шушының белән. Әдәби-драматик тапшыруларыбыз дәвам итә. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артистлары башкаруында Мостай Кәримнең Җәяүле Мәхмүт дигән әсәре буенча куелган спектакльнең икенче өлешен тәкъдим итәбез. Магнитофон тасмасына 1986 елда язып алынган бу спектакльнең режиссеры Равил Тумашев. Уенда катнашалар: Мәхмүт Юлбирдин, Нурый Сафин, Инсаф Мисбахов, Зөфәр Харисов, Мәдинә Земфира Дасаева, Зәмзәгөл Хәлимә Төхвәтуллина, Шәрифә Нурия Вәлиева, Егет Самат Вәлитов. Спектакльне эфир өчен режиссер Госман Әхмәтҗан, тавыш операторы Сания Хамматова, мөхәррир Рөстәм Акъегет әзерләгән. Мәхмүт агай, мин бит сезне кызганам. Кызык. Ни өчен? Сез боек. Боек булганыгыз өчен дә. Аксак булганыгыз өчен дә, пеләш булганыгыз өчен дә кызганам. Чәч ул бер дә юктан гына коелмый инде. Уй хәсрәттән коела ул. Инде килеп, бер дивана шикелле качып посып кием тегәсез. Бүтәннәр сезнең бу кыланышыгыздан җүләрлек дип көлә. Ә менә минем минем елыйсым килә, Мәхмүт агай. Тапкан һөнәр харап икән. Зәмзәгөл, чамалап. Син үзең чама белмисең. Мин тегүче чама белмимме? Беләсең килсә, минем бөтен эшем чамадан тора. Белмисез, Мәхмүт агай. Кара машинасына кукраеп утырып алып, һаваланып, һәммәсенә өстән-өстән генә карап, ары-бире чабыр урынга Аз гына форсаты булса, авторитетын төшереп, аксый-туксый шушында йөгерә. Кит инде. Үз кадерегезне үзегез белмисез бит, җәяүле Мәхмүт агай. Өстән генә карап утыручылар миннән башка да табылыр. Табылса тагын. Әгәр дә менә мин Син әйткәнчә, югарыдан карап, кукраеп, һаваланып утырып алсам, минем кадеремне белер идеңме? Минме? Мине жәлләп балавыз сыгар идеңме? Минме? Минем белән менә шулай егетләрчә сөйләшеп утырыр идеңме? Минме? Син? Мин утырыр идем дә ул. Менә сез утырмас идегез. Соң шулай булгач. Эй, килделе-кителе сөйләп тик торам да. Төптәнрәк уйлый белми шул Мәхмүт агай. Ә бит төптән уйлап карасаң... Йә, йә, йә әле. Төптәнрәк уйлагандамы? Әгәр дә аксый-аксыйсы шунда килеп керсәгез, көн булса көн, төн булса төн яктырып китә. Ниндидер бер моңсу ямь килеп керә. Менә бар адәм дә шулай ди. Сез юкта күңелсез. Хәт утыр да ела. Тик менә бәхетегез генә юк сезнең, Мәхмүт агай. Нишләп булмасын? Юк шул. Бәхетле кеше гамьсез була. Ә сез гел сагышлы. Ә нәрсә соң ул бәхет? Беләм дә, Мәхмүт агай, әйтмим. Сез көләрсез. Көлмәм. Көлмәсәгез дә әйтмим. Һей, үзе егетләрчә сөйләшик әле дигән була. Әйтмим, Мәхмүт агай. Өркетүдән куркам. Әйтмә алайса. Бер өркеп качса, я кире килмәс булыр. Күреп кенә калырсың да, гомерләрең буе сагынырсың. Бәхетне бөтенләй күрмәгән кеше түгел, бәхетеннән аерылган кеше боек була ул, Зәмзәгөл. Әйе, монысы точно, Мәхмүт агай. Юкны югалтып кайгырмыйлар, әйеме? Мөгаен, Әбделхактыр. Привет, папаша! Мамзель? Привет. Кем дип белик? Белү кирәкми. Күпне белсәң, тиз картаерсың, папаша. Алайса, нинди хөрмәт күрсәтик? Күрсәтмә. Стакан бир. Стакан. Бер стакан, бер. Бер стакан сумы? Буш стакан, аңгыра, буш. Тупаслыгым өчен кичер, папаша, кичер. Җәһәтрәк, мамзель. Тегендә бит мине көтәләр. Андый асыл ирләрне көттерү яхшы түгел. Кемгә әйтәм мин, ә? Ну? Әйдә, папаша, өч борынга дүртенче булырсың. Мәгез. Егет Зәмзәгөл кулыннан стаканны алганда, Мәхмүт аның кулына сугып җибәрә. Нахал! Вәт нахал! Синеңчә без, кыргыйлар шикелле, шешәнең горлысыннан гына чөмерергә тиеш булып чыгабыз. Монысы инде наданлык, мужиклык, үткән этап. Нигә шулай күзең терәдең миңа, а? Сиңа ни кирәк? Вон! Хәшәрәт! Хәзер үк, папаша, шушы стакан ярчыкларын берәмләп, бөртекләп җыеп бетермәсәң, үтеңне сытам. Менә шулай кысам да сытам. Хәзер, хәзер үзем, үзем җыеп алам. Зәмзәгөл! Кагылма. Я, папаша, тизрәк бул. Мин ашыгам, мине анда көтәләр. Иелә алмыйм, билем каткан. Алайса, тезлән, үрмәлә, түшеңдә шу. Тезем бөгелми. Ә мин синең тезеңне дә, билеңне дә, үзеңне дә бөгәрмен. Менә шулай. Агай. Кузгалма! Иптәш! Шушы стакан ватыкларын хәзер үк берәмләп, бөртекләп җыйнап бетер. Югыйсә, утыңны сатам. Үзе интеллигентный гына кешегә охшаган. Үзе... Тиз бул! Без ашыгабыз. Менә, ышан син адәмгә, кунак хакы дип тә тормый, төн уртасы дип тә тормый. Кешеләрнең күңелләре катты. Шушы хәтле ярчыкны кайчан җыеп бетмәк кирәк? Анда бит инде мине көтәләр. Көтәләр бит инде мине. Вакыйга шул ук урында бара. Ике атна вакыт үткән. Зәмзәгөл язу буенча роль ятлый. Ох, җанымның бөек хакиме! Күңелемне гомерлеккә әсир иткән пәһлеваным! Ишетәсеңме? Көндезен мин синең буйсынучан колың, ә төннәрен чая, ярсу. Ничек инде? Чая, ярсу. Шулай. Чая, ярсу. Чая, ярсу ярың булыйм. Синең аткан алтын угың йөрәгемә тиде. Мин яралы, көндез зарлы, төнен ярлы булыйм. Фу! Мин сине үлеп яратам дип дүрт сүз әйтәсе урынга күпме сүз боткасы. Ну бу Кылыйбай түрә әллә ниләр чукып чыгара. Ох, кояштан яралган нурлы баһадирым минем! Җиде төн уртасында күктән төш тә, кочагыма сарыл, кочагыма сарыл, сөйгән ярым, кочагыма сарыл. Инсаф белән Мәдинә керәләр. Мәдинә ханым, бирегә. Һә. Өй тулы халык, ә исәнләшергә кеше юк. Инсафчик, бүген синең телең кирәкми. Костюм үлчәргә гәүдәң генә кирәк. Калганына үзем бар. Әйе шул. Ниндидер таныш нәрсә бар кебек монда. Нәрсәләрдер бар кебек. Кием калыпларыдыр. Аларның бит әнә һәркайсысы театр артистына ошатып киендерелгән. Я Рабби! Ни бу? Инсаф Мисбахович! Юлбарыс шикелле тавышсыз гына йөрисез икән. Ишетмәдем дә. Саумысыз? Җәмәгатем, Мәдинә ханым. Мәдинә ханым? Ә мин приемщица Зәмзәгөл. Беләм. Агаеңны бөек композитор иткәнне сөйләп көлдерде инде. Әй шул, көлдерде. Шуңа да көлгәч, мөгаен сез шат кешеләрдер. Шатлык булганда. Чак кына утырып торыгыз, оста хәзер чыгып җитәр. Монда классик театр икән лабаса. Әнә, Әҗмәгыл агаемнан башкасы классика. Монысы кем? Робинзон Крузомыни? Юк. Бу кешелек дөньясындагы иң беренче бөек тегүченең, шул ук вакытта иң талымсыз, иң ипле беренче бөек клиентның гүзәл образы. Әйтерсең, бу җирдә Мин беренче тапкыр әллә кайчан, менә бу кыргый адәм исән вакытта ук булып киткәнмен. Андый хәлләр булгалый ул, апа. Менә мин үзем дә борын-борын заманда Мадридта, хәтта Токиода булган кебекмен. Нинди шомлы бу сәгатьнең тавышы. Вакытны санга суккан кешеләрне яратам мин. Хәерле кич, Инсаф Мисбахович. Хәерле кич, Юлдаш. Ханым, сау... Саумысыз. Саумысыз. Мәхмүт. Күңелем нидер сизгән иде шул. Синме бу? Мин дә түгел дә. Мәхмүт. Әйдә, күрешик әле. Күрешик. Саумы, Мәдинә. Саумы, Мәхмүт. Һаман шулай көн дими, Төн дими инә белән тау иясең икән. Өясең инде ул. Һөнәрең шул булгач. Бичаракай. Бөдрә чәчләре башына сыймый иде. Аягы да аксак түгел иде. Хәзер аксак. Кеше башы, кеше аягы тикшерә торган җир түгел бу. Зәмзәгөл. Ярый инде. Дөнья шулай аксата шул. Дөньяның гаебе юк. Үзем. Син шундый инде. Бар нәрсә өчен тик үзең генә гаепле. Үзем шул. Бер заман трамвай белән узышкан идем. Бик газиз кешемне алып киткән иде ул чагында. Шунда егылып, имгәнеп калганнар. Ярый әле бөтенләй өзеп китмәгән. Инсаф Мисбахович. Әйе шул. Әллә танышлар булып чыктылар инде болар дим. Инсаф Мисбахович. Шул костюмны алып бирегез. Ярый. Әйе шул. Ә менә күзләреңнең зәңгәрлегенә тузан бөртеге дә кунмаган. Тузан чыкканда мин бит күзләремне йомам. Әйтте тагы. Тузанга бик күз йома торган адәм икән. Харап инде. Гомерең, димәк, шушында үтте инде. Теге чак трамвайда киткән кеше бәлки үзенчә хаклы булып чыккандыр. Бәлки, шулайдыр. Сынап торам да, Болар әллә таныш булып чыктылар инде. Зирәк син, Инсаф Мисбахович. Ярый. Төше төш урынында калсын. Эше эш урынында булсын. Примерканы башлыйк. Ой, бисмилла дип әйтә яздым. Шулай. Моннан чак кына күтәрик. Ага. Моннан җибәрә төшик. Хуп. Яхшы. Я, ханым, нинди замечание булыр? Юк. Кулларының озынлыгын Тагын бер тапкыр чамаламакчы идегез түгелме? Уңы озынрак. Гаҗәп. Бәлки, сулы кыскарактыр? Уңы озынрак. Куллары нинди булса да, җиңнәрен тигез яса. Җиң ул кулга карап ясала инде, ханым. Бүтән җәһәттән сезнең гәүдәгез тегүче хыял икән. Башка хыял булмаганда ни? Тагын бер тапкыр кияү белән кәләш булып алырга ниятләгәнсез икән. Никах яңарты әйбәт нәрсә ул. Сокланам мин дәртле кешеләргә. Дәрт дип, э, ни инде, йола бит. Дәртсез йола булмый, Инсаф Мисбахович. Әйе шул. Кайчанга өлгертсәк соң булмас. Югыйсә безнең тегүче халкында атнасына бер җомга. Э, без сезгә җайлашырбыз. Юк инде. Җайлашмабыз. Болай да җайлаша-җайлаша тәкать калмады. Ун көннән әзер булсын. Әзер булыр. Клиентның теләге безнең өчен закон. Закон дип ул тиклем зур сүз әйтмәсәгез дә инде. Димәк, ун көннән соң яңадан очрашабыз. Ашыктырсагыз, бәлки мин аны сезгә иртәрәк. Иртәрәк кирәкми. Вакытында кирәк. Вакытында кирәк. Вакытында. Вакытында кирәк. Вакытында. Вакытында кирәк. Вакытында. Вакытында. Райисполком рәисенең эш урыны. Кабул итү бүлмәсе. Әйе. 15 минуттан килеп җитәргә тиеш. Әмма районыбызның иң өлкән сугыш ветераны сырхап китте. Шуның хәлен белеп чыгам, диде. Үтә ашыгыч булса, телефонын бирәм. Алайса ярый. Әлегә юк. Телефон номерыгызны бирегез, үзебез шалтыратырбыз. Нәрсәсе уңайсыз булсын ди. Киресенчә, уңайлы булыр. Ихтыярыгызда. Әйе? Әйе, әйе. Райисполком? Приемная? Йомышыгыз ашыгыч булган очракта һәр көн. Тыңлыйм. Дүрткә? Горкомга? Кемгә? Аңладым. Тугыз. Саумы, Шәрифә? Саумы. Хәерле иртә, Мәхмүт агай. Нинди хәбәрләр бар? Төнге икедә трамвай паркында пожар. Беләм, шуннан килеш. Хәзергә бүтән әллә ни юк. Мөхәммәдьяровның хәле ничек, Мәхмүт агай? Бик авыр. Китеп бармагае. Чир берәүне дә аямый шул. Батырны да, бахырны да. Шәрифә, син миңа ярты сәгать вакыт бир. Ашыгыч карыйсы документлар бар иде. Яхшы, Мәхмүт агай. Ә, Архитекторларга шалтыратып әйт. Мин аларны бишкә түгел, алтыга көтәм. Ә мәктәп директоры Бураншин э, сәгать җидегә. Ярый, әйтермен. Рәхмәт. Рөхсәт бит. Рәхим итегез. Рәхмәт. Без икәү. Икегез дә рәхим итегез. Мәдинә, рәхим ит. Исәнмесез. Исәнмесез. Без дөрес килеп юлыктык микән инде дим. Кайда юл тоткан идегез соң? Саумысыз. Э, Мәхмүт Ильясович юл бирде дип тәшкә дигән идек. Ишектәге язуны күрмәдегезме? Күтәрелеп карамадык шул, ханым. Башны бәла басты. Шатлык уртаклашырга монда сирәк керәләр шул. Утырыгыз, утырыгыз. Көтәргә туры килер. Рәхмәт. Көтүләр бушка чыкмаса, безнең хәл көтүдән инде. Үтенечегез гадел, эшегез хак булса, бушка чыкмас. Игътибарлы, ипле дип ишетеп килгән идек. Үтенеч ни, үтенеч инде ул, ханым. Аның татлысы булмый. Сәер. Хәтта Ильясовича туры килә. Бер Мәхмүт Юлбирдин гомер буе инә күзли, икенче Юлбирдин язмышларны хәл итә. Безнең шул исемле таныш тегүчебез бар. Бар диләр, бар. Андый тегүчене. Бик әйбәт оста ул. 25 ел элек э, шул тегүче миңа туй костюмы теккән иде. Аның кулы ифрат җиңел булды. Бик бәхетле яшәдек. Яңа кием бит ул кешене я бәхетле, Я бәхетсез итә. Әйе шул. Көмеш туйбызга да ул тегә башлаган иде. Кайда тегә башлады? Тукран дигән ательеда. Нишләп ул, нишләп алай, нигә алайса ательега бармадыгыз? Э, Бардык. Ике тапкыр бардык инде. Озакламый өлгерә инде. Инсаф Мисбахович, тегүчене калдырып тор, аның үз урыны бар. Әйе шул. Сез Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артистлары башкаруында Мостай Кәримнең Җәяүле Мәхмүт дигән әсәре буенча куелган спектакльнең икенче өлешен тыңладыгыз. Спектакльнең режиссеры Равил Тумашев. Уенда катнаштылар: Мәхмүт Юлбирдин, Нурый Сафин, Инсаф Мисбахов, Зөфәр Харисов, Мәдинә Земфира Дасаева, Зәмзәгөл Хәлимә Төхвәтуллина, Шәрифә Нурия Вәлиева, егет Самат Вәлитов. Спектакльнең ахырын тиздән, Россия радиосының хәбәрләр чыгарылышыннан соң 16 сәгать 10 минутта. 16 сәгать 10 минут. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер игътибарыгызга Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артистлары башкаруында Мостай Кәримнең Җәяүле Мәхмүт дигән әсәре буенча куелган спектакльнең ахырын тәкъдим итәбез. Магнитофон тасмасына 1986 елда язып алынган бу спектакльнең режиссеры Равил Тумашев. Уенда катнашалар: Мәхмүт Юлбирдин, Нурый Сафин, Инсаф Мисбахов, Зөфәр Харисов, Мәдинә Земфира Дасаева, Зәмзәгөл Хәлимә Төхвәтуллина, Шәрифә Нурия Вәлиева, егет Самат Вәлитов. Рәхим итеп, 15 минуттан шалтыратыгыз. Әйтермен. Икәү бар. Күптән эшлиме? Кем? Тегүчеме? Белмим. Юлбирдин. Ул председатель. Рәис булып 7 ел, аңа хәтле 2 ел урынбасар иде. Шушы ишекләрдән 9 ел кереп чыгып йөри. Нигә сез бу районда тормыйсызмыни? Без читтә яшәдек. Кайтуыбызга бары ел гына тулды. Нужа төшмәгәндә начальствога кирәгеп тә бармый инде. Әй шул. Ә аның урынбасары да гадел, игътибарлы кеше. Бүген генә ялдан кайтты. Яхшы кәеф белән иртәгә эшкә тотыначак. Ял ни, кешегә көч өсти инде ул ял. Бәлки сезнең йомышыгызны урынбасар йомышлар? Беренче булып сезне кабул итәр, иртәгә иртүк. Рәхмәт, ханым. Әмма без үзенә дип килгән идек. Зинһар, безне кире бора күрмәгез инде. Әйе шул. Безнең йомышыбыз бик зур. Зур кеше генә хәл итә алачак. Йомыш дигәнебез дә йомыш кына түгел шул. Киңәшмени? Әй, ханым, коры киңәш сорап, кеше борчый торган заманамыни хәзер? Аңлап җиткермим. Коры киңәшне аны Пенсионер карт та бирә. Безгә киңәш түгел, безгә яклау кирәк. Без бәлагә калдык. Ничәмә еллар җил-яңгыр бик күрми яшәп. Әйе шул. Шәрифә председатель бүлмәсенә кереп китә. Тегендә кергәч, әйе шулыңны шышылдама. Юкны күбрәк әйт. Әйе, ярар. Күңелем һич кенә дә урында түгел. Ничәмә төн йокы күргәнем юк. Борчылма әле ул хәтле. Борчылма. Хәзер үзе чыга. Рәхмәт сезгә, рәхмәт. Рәхмәт. Тагын шул шомлы сәгать тавышы. Саулармысыз? Саумысыз. Мах. Саумысыз. Мәхмүт Ильяс Ильясович. Ильясович. Мәхмүт Ильясович. Саумысыз. Кичерегез. Мин сезне монда көтмәгән идем. Кичерегез. Шәрифә нәрсәдер белдереп тә карады. Мин аңламадым. Сез дип уйламадым. Хәтта менә каушап киттем бит әле. Без дә каушадык. Әнә бит ничек җайсыз килеп чыкты. Теге чакны Зәмзәгөл сезнең ниндидер икенче кәсебегез турында әйткән иде шул. Баксаң, кем уйлаган? Зинһар өчен гафу итегез. Мәдинә ханым бигрәк йомшак күңелле шул. Мәдинә, борчылма әле, борчылма. Кәмит. Нигә шулай кәмит уйныйсың, Мәхмүт? Мин уйнамыйм. Мин яшим. Кем булып? Кайсыгыз булып яшисең? Үзем булып. Юк, Мәхмүт. Үзең теккән киемнең дә ике ягы да уң булмый. Бер ягы тискәре була. Кайсы ягың уң синең? Мин бит кием түгел. Кеше. Абруйлы кеше. Кем син? Район башлыгымы, әллә тегүчеме? Үзем. Икесе дә үзем. Ә кайсыгыз чын? Үзем чын. Юк, алай булмый. Булмый алай. Без бу дөньяны байтак беләбез. Син я җүләрлектән, я явызлыктан шулай кыланасың. Ә ни өчен явызлыктан? Үзең ише кешеләрне эчтән гаепләр, битәрләр өчен. Янәсе менә мин нинди дә сез нинди. Мин халыкчан, гади имеш. Бәхәс бит ул дәрәҗәләре тиң кешегә генә килешә, Мәдинә ханым. Кемгә кирәк синең кылануың? Белгән кешеләр, мөгаен, читкә борылып пырх-пырх көләләрдер әле. Көләләр. Берәүләр җәяүле Мәхмүт дип рәхәтләнеп көләләр. Икенчеләр көлеп рәхәтләнәләр. Әллә дим... Юк, юк. Сорарга хәтта телем әйләнми. Уйлагачтын сора. Кәсеп ташламавыңа әллә дим мохтаҗлык сәбәпчеме? Мәдинә. Анысы да бар. Бер юлы җиде кашык күтәрәбез. Ни дисәң дә, иш янына куш була. Чын булса, монысы да ахмаклык. Район башында утырып, тамак туйдырырга әйтерсең бүтән чара, бүтән юл юк. Нинди чара? Нинди юл? Беткәнмени? Беткән. Район башында утырсам да, минем бит хисапсыз биләмәләрем, крепостной крестьяннарым юк. Дөресрәге, мин район башында түгел, ә район минем башымда утыра. Ул минем хуҗам. Андый сүзләрне без дә беләбез. Белмисез. Белмисез. Әгәр белсәгез, минем төп һөнәремне, намус эшемне, ихлас инануымны юкка чыгарып ташламас идегез. Нигә сез, күпне белүчеләр, түрәләр түрдә генә утырганда, халыктан аерылды, эреләнде, масайды дип мыгырдыйсыз? Түреннән төшеп җәяү йөрештергәли башласа, ваклана, халыкчан булып кылана дип хыйкылдыйсыз. Ниндидер мәкер хәйлә эзлисез. Иң яманы әле аның бу түгел. Иң яманы аның җәяү йөрүен, халык арасында күренүен мәртәбәгә, хөрмәтләү дәрәҗәсенә күтәрәсез, гаҗәпләнәсез, шаккатасыз. Бу эш өчен аны пәйгамбәргә тиңлисез. Ә адәм баласының адәм генә икәнен башыгызга да сыйдыра алмыйсыз. Күпне белүче хөкем ияләре. Әйе шул. Хөкем чыгарулары җиңел. Кемгә җиңел, кемгә авыр, анысы аның хөкеменә карап инде. Әйе. Инсаф. Әйе, әйе. Гафу ит, Мәхмүт. Мин мөгаен башкача аңларга теләмимдер. Ләкин синең шушындый кабинетың, шушындый өстәлең, шушындый утыргычларың, шушындый диваннарың, шушындый төрле-төрле телефоннарың, шушындый җиһазың, шушындый олы дәрәҗәң минем хыялым иде. Ә син иске һөнәреңне ташламыйча, шуларны санга сукмыйсың, кимсетәсең кебек, җылы бүреккә салган бүре баласыдай һаман үз урманыңа карыйсың кебек. Моңа минем хәтта хәтерем кала. Бүре баласы да тикмәгә генә карамыйдыр инде, Мәдинә ханым. Җаны иреккә тартадыр. Әйе. Яраткан эшеңнән дә татлырак ирек юк. Монысы да татлы сүз генә. Чынлап та. Бер юлы күпме әчкелтем-төчкелтем сүзләр сөйләнеп ташланды. Гаепле эштән булмасын. Аңлашудан зарар юк. Рәхим итегез. Бу юлы кием үлчәтергә түгелдер, мөгаен. Юк, юк. Без, Мәхмүт, сиңа дип түгел, райсовет председателенә дип килгән идек. Итагатьле, гадел кеше дигән иделәр. Син икәнеңне белсәк, бәлки кыймаган да булыр идек. Оялыр идек, бәлки. Алай димә әле, Мәдинә ханым. Нужа бит ул ояттан көчлерәк. Бу районда хәзергә миннән башка председатель юк. Рәхим итеп утырышыйк. Безнең урында борынгылар башта утырышып дога кылыр иде. Аннан хәл-әхвәл сорашыр иде. Ә без 25 ел эчендә әйтерсең сорашыр нәрсә юк. Бу бүлмәгә безне бәла алып килде. Кичер, Мәхмүт. Көтелмәгән күрешү зиһенемне алды. Онтылып киттем. Ни сөйләгәнемне дә белмәс булдым. Мин дә артык зур кунакчыллык, хуш күңеллелек күрсәтә алмадым бугай. Кабул итүегез безнең өчен үзе зур кунакчыллык, Юлбирдин иптәш. Яклау һәм миһербанлык өмет итеп килдек без монда. Язмышыбыз сезнең кулыгызда. Явызлыктан якларга мин әзер. Ләкин язмышыгызны җиңел генә миңа тапшырырга ашыкмагыз. Шулай әйтеп, күнегелгән инде. Мин сезне игътибар белән тыңлаячакмын, Мәдинә э, Даяновна Инсаф Мисбахович. Әтиемне дә онытмагансың икән. Әтиеңне дә онытмадым. Тыңлыйм. Бәла минеке. Димәк, сүз дә сезнеке. Әйе, әйе, минеке. Бәләкәй генә чигенүдән башласам иде. Теләсә кайдан башлагыз. Рәхмәт. Мәдинә ханым белән читтән кайткач та мин иптәш Ялаев заводында баш бухгалтер булып эшли башладым. Ялаев заводы? Шундый заводчик бармыни? Халык шулай дип йөртә аны. Эш анда түгел. Квартал азагы килеп җиткәч, Ялаев мине үзенә чакырып алды да, отчет кәгазенә бармагын төртеп, менә шушы җиргә, менә шушы җиргә бәләкәй генә ике цифр өстәргә кирәк, диде. Син әйе шул идең инде. Юк, дидем. Башта өзеп әйттем. Шуннан, нәрсә, дип җикерде бу. Ике күзе тәгәрәп төшә дип торам. Син нәрсә ди? Моңарчы счет тимәсен Ходай Тәгалә конторасында тартып утырдыңмыни? Фәрештәләр үбешкәнен исәпләп, дебет кредит чыгардыңмыни ди. Квартал азагында да, ел йомгагында да шундый цифрларга койрык та такмадың, ял да өстәмәдеңмени ди. Мин дөресен әйт тә сал. Элек эшләгән җиремдә булгалады әлбәттә дим. Әмма туган туфракка кайткач, ант иттем, тәүбә китердем дим. Теге кинәт үгеткә күчте. Мин синең антың белән тәүбәңне премия итеп халыкка өләшә алмыйм шул, хөрмәтле Инсаф Кемович, Мисбахович, ди. Сез шундый ук шәфкатьсез, каты бәгырьле адәммени? Сез бит меңәрләгән халыкны премиядән мәхрүм итеп, хезмәт халкының эшчән кулына сугасыз. Авызыннан ризыгын тартып аласыз, ди. Хәер, сез килмешәккә заводның абруе, Эшче сыйнфының мәнфәгате бар ни дә юк ни дә ди. Миңа яман итеп карады да кул селтәде. Мин таралып төштем. Ул әйткән ике цифраны шундук өстәп яздым. Кварталдан соң ярты ел, аннан ел азагы килеп терәлде. Ул күпме кушса, мин шулай өсти бардым. Начальство алдында гел каушыйм мин. Хәтта җыелышларда трибунага чыгып, начальствога артым белән торырга тартынам, яным белән торып сөйлим. Ә залдан кычкыралар, залга карап сөйлә диләр. Зал кычкыра да тына ул. Трибунадан ишет торуың, Инсаф Мисбахович, монда кирәк микән соң? Әйе шул. Тагын әйе шул. Әйе шул. Әйе шул. Әйе шул, әйе шул. Соң нинди бетмәс төкәнмәс әйе шул. Әйе шул булып тудыгыз мәллә сез, Инсаф Мисбахович? Әллә шулай үстегезме сез? Минме? Сез. Нинди булып туганымны хәтерләмим, Юлбирзин иптәш. Әмма мин үз сүзле, тере малай булып, башлы малай булып үсеп килгәнемне Бик яхшы хәтерлим. Исемә төшсә, хәтта күңелләрем тулып китә. Монысы инде истәлекләр. Борын-борын заманнар. Юк, Мәдинә ханым. Мин бит сорауга җавап кына кайтарам. Без җавап бирергә тиеш башка сорауларда хәтсез. Булсын. Башта биргән сорауга җавап кайтарылырга тиеш. Инсаф Мисбахович, мин гаҗәпләнәм сиңа. Сораугыз өчен рәхмәт, Юлбирдин иптәш. Корылмаган мылтыкта бер тапкыр атарга тиеш диләр бит. Сөйлим. Инсаф! Бер бөгелеп, тураер чакта мин шартлап сындым. Сындым, Юлбирдин иптәш. Һәм әйе шулга әйләндем. Инсаф, вакыт бит бер безнеке генә түгел. Вакыт сезнеке. Сөйләсен. Рәхмәт. Бишенче класста укый идем. Безне Тимер юлы районы алдынгыларының слетын котларга әзерли башладылар. Менә шул слетта мин бары тик дүрт кенә сүз әйтергә. Без аталар юлыннан барачакбыз дип, сәхнәдән залга карап әйтергә тиеш идем. Бармыйм да, әйтмим дә дип карыштым мин. Мәктәптә йөрмә купты. Вожатый класс җитәкчесенә, класс җитәкчесе завучка, завуч директорга йөгерде. Барысы да мине алдан әйбәтләп кыздырып, директор каршысына китереп бастырдылар. Үгетләп тә, янап та, хәтта куркытып карады директор. Нык тордым. Юк, бармыйм. Әйтмим, дидем мин. Алайса, хәзер әтиеңне чакырабыз, диде директор. Менә шул чагында кинәт тыным кысылды. Башым әйләнеп китте. Әйе, барам. Әйтәм дип пышылдадым мин. Менә шулай тыңлаучан, күндәм булырга кирәк дип, директор аркамнан какты. Кулы саллы, каты иде шул аның. Слет көнне сәхнә алдына басып, без аталар юлыннан барачакбыз дип, бөтен көчемә кычкырдым. Кычкырдым да, сәхнә артына кереп, үкси-үкси еладым. Чөнки ул вакыт минем әтием хөкүмәт милкен урлаган өчен 4 елга төрмәгә ябылган иде. Менә шуннан соң әзер сүзне сөйләргә башлап, әйе шул, әйе шул дияргә күнектем. Хәтта җыелышларда үземнән алда сөйләүчеләрнең бер тиенгә тормаган мәгънәсез сүзләрен чүпләүдән башлыйм бит мин. Менә шундый кеше мин. Аңлата алдым микән? Аңлата алдыгыз. Әгәр мин дөрес аңлаган булсам. Зинһар, дөрес аңлый күрегез. Дөрес аңлаган булсам, сез монда үз гаебегезне танып, борынгылар әйтмешли, иман китереп, вөҗдан газабыннан котылыр өчен килгәнсездер, мөгаен. Алай гына түгел шул. Вөҗдан газаплары да китереп тора. Ничек? Безгә гаепне таныттылар. Ягъни безне фаш иттеләр. Хөкем көтәбез. Бәлки әле соң түгелдер? Соң. Ул комиссияне заводка мин җибәргән идем. Жалобалар булды. Син? Тагын син! Бөтен җирдә син! Очы кырые булмаган нинди шайтан киртәсе соң бу? Киләбез дә сиңа төртеләбез, киләбез дә сиңа төртеләбез. Юк, юк, шайтанныкы булмас. Язмыш юлыдыр бу. Ул безне сиңа яклаучыбызга, коткаручыбызга үзе алып килде. Якла, коткар, Мәхмүт! Бөтенесе дә үз кулыңда бит, ярлыка. Коткар бәладән. Мәдинә. Бу бәла түгел, Мәдинә. Бу җинаять. Барыбер коткар. Үз кулыңда бит. Алай ялварма, Мәдинә. Син мине беләсең. Мин үзгәрмәдем. Үзгәрмәсәң дә Ялварам. Гафу итегез. Мин сезгә хәзер ап-ачык дөреслекне әйтергә мәҗбүрмен. Мисбаховны канат астына алу намуссызлык һәм гаделсезлек булыр иде. Гаделсезлек һәм намуссызлык. Аның язмышы минем кулда түгел, закон кулында. Гаделлек, намус, закон? Ә нигә соң сез үтә гаделләр, үтә намуслылар? Намус дигән шул аяусыз коралыгыз белән безне барыбызны да курку астында тотасыз. Нигә шулай шәфкатьсез хөкем итәсез? Яныйсыз, яныйсыз, яныйсыз. Ә без кем соң? Адәм талыйбызмы? Кеше өлешенә керәбезме? Эшләми ашыйбызмы? Без җәмәгатьчелек. Без заман таләбенә, мохтаҗлык боерыгына, ихтыяҗ әмеренә буйсынып яшибез. Без күпчелек. Ә сез шул күпчелек өстеннән хакимлек итәргә телисез. Мәдинә. Приписка имеш. Ул үзенә алтын таулар приписать итмәгән лә. Антларын онытып, тәүбәләрен бозып халык өчен тырышкан, завод өчен, коллектив өчен. Үтә ялкынлы сөйләп ташладың, Мәдинә. Булсын! Сез генә түгел, без дә лозунглар кычкыра беләбез. Сәясәткә кагылмыйк, Мәдинә ханым. Тыңлап утырам да, Мәдинә. Гаепле кеше монда мин булып чыгам түгелме соң? Син дә гаепле. Синең кул астыңда эшлиләр бит алар. Ялаев та синең кул астыңда эшли. Гөнаһларын шулай да өстемә ала алмыйм. Ә менә җәзасын инде уртаклашырга туры киләчәк. Ничек уртаклашасың? Морально, искәртү, шелтә алыпмы? Миңа теләсә йөзне бирсеннәр. Миңа берсе дә авыр. Минем биш балам бар, Мәдинә. Алар күзенә туры карарга кирәк миңа көн саен, сәгать саен. Балаң бишәү генәмени? Безнең заман өчен аз түгелдер дип уйлыйм. Берәүгә ким санадың, Мәхмүт. Ничек? Шулай. Берәүгә ким. Әгәр алтынчысы синең күзеңә туры карап ялварса... Мәдинә ханым! Тик тор, син бер нәрсә дә белмисең. Беләм шул. Мин инде барысын да беләм. Белсәң дә тик тор. Мәдинә! Әгәр ул таләп итсә? Кем? Кем нәрсә таләп итсә? Алтынчы балаң ярлыкау, коткару, яклау таләп итсә? Син ни сөйлисең, Мәдинә? Әнә теге почмакта юаш Юаш кына, сабыр гына, күндәм генә бер кеше утыра. Инсаф Мисбахович Мисбахов ул. Шул кеше минем карынымдагы синең улыңа ата булды. Кемнән дип сорамады. Үзенеке итте. Яратып тәрбияләде, үстерде, кеше итте. Кайда ул? Үзе еракта. Рәсеме менә. Берсе синең яшь чагың. Икенчесе җиткән улың. Үзең шикелле бедрә чәчле, саф зәңгәр күзле, чибәр, хәтта акыллы. Я, кайсыгыз кем? Аерасыңмы? Кайчак кинәт үзем дә аера алмыйм. Нинди могҗиза бу? Дивана хатын мин. 25 ел буе Сурәтеңне янымда йөрттем. Инсафтан да курыкмадым. 25 ел буе шушы күзләрең мине эзәрлекләделәр. Газапладылар, сакладылар. Вөҗданымны борчып, тынычлыгымны, мазамны алдылар. Йорттаргын бит инде. Йортмадым. Ә менә хәзер бөтенесе дә әллә ничек. Авыр төштәге кебек килеп чыкты. Бу рәсемнәрне сиңа күрсәтермен дип, гомеремдә дә уйламаган идем. Һич тә уйламаган идем. Димәк, син миннән үзеңне генә түгел, улымны да алып киткәнсең. Әйе, алып киткәнмен. Киткәнбез. Ә син? Нигә җибәрдең син безне? Нигә үгетләмәдең? Нигә боермадың? Нигә әрләмәдең? Нигә җибәрдең син безне? Тыя алмадым. Тыя белмәдем. Нигә җибәрдең? Нигә трамвай артыннан йөгердең? Нигә трамвайны узып алдына аркылы ятмадың? Нигә соңыннан, соңыннан эзләмәдең? Нигә тапмадың? Мин кирәк идем бит сиңа. Мин сиңа кирәкмидем шул. Без ахмак хатыннар. Кайчан нәрсә кирәген белеп бетерәбезмени? Минем үземдә генә дә талашып, ызгышып, ким дигәндә ун хатын яши. Бел син аларның кайсына нәрсә кирәген. Икегезнең берегез шул унауны каты учка кысып, бер тән, бер җан итә алмадыгыз. Синнән китүемә, Мәхмүт, үкенмәдем. Үкенмәдем, газапландым. Бары тик газапландым гына, үкенмәдем. Ул чакта мин китмәгән булсам, мөгаен, соңрак син мине үзең ташлар идең. Күрәм, без икебез дә үзгәрмәгәнбез. Ә мин сине көттем, Мәдинә. Мин бит сине бик озак көттем. Исеме ничек? Максут. Максут. Махмутович. Кичерегез, Инсафович? Мәхсүт Инсафович? Шулайдыр. Мөгаен шулайдыр. Менә шул улың хакына, Мәхсүт хакына син Инсаф Мисбахович Мисбаховны бәладән коткарырга тиешсең. Ничек? Бу безнең соңгы үтенечебез. Минем әле Максут. Үзеңне күргәнем дә юк. Хәзер менә сине ике арага бастырып, сатулаша да башлаячакбыз. Әгәр син Максут Мәхмүтович булсаң, моңа ничек карар идең икән? Юк. Юк, Юлбирдин иптәш. Ул, ягъни минем улым Мәхсүт, бер кайчан да Мәхмүтович булмаячак. Минем кеше белән уртаклашыр улым юк. Мәхсүт Инсафович Мисбахов. Әйе-әйе, Мәхсүт Инсафович Мисбахов үзен алыш-биреш корбан итәргә юл куймас иде. Мин дә юл куймыйм моңа. Балага кагылмыйк. Нишләп мин үземнең оят җиремне изге китап белән ябыйм ди җәмәгать? Алай юаш дигәчтен дә бөтенләй намусын югалткан кеше мәллә мин? Кеше бер килеп, үзеннән сорау алырга тиештер бит. Менә мин хәзер үземнән сорау алам. Үземне җавапка тарттырам. Үземә хөкем чыгарам. Инсаф Мисбахович, шуның өчен килдекмени без монда? Белмим. Әмма мин үземне хөкем итеп, кешелегемне якларга телим. Тукта, тукта, Инсаф. Туктамыйм. Туктамыйм, Мәдинә ханым. Мин үземне приписка өчен түгел, ансаның закон эше. Ә куркаклыгым, җебегәнлегем, ярашучанлыгым, әйе, шулым өчен хөкем итәм. Хурлыклы приговорын чыгарам. Припискасы да гомер эчендә байтак эшләнде. Колагыңдагы бер алкаң Мәдинә ханым хәләл булса, икенчесе приписка. Бер хәләлгә бер харам. Башка баш килеп чыга бит. Ирнең ничек мал табуында хатын-кызның эше юк. Ир табарга тиеш. Таптым. Таптым да менә, килеп каптым. Чамаңны югалтасың. Ул күптән югалган инде, Мәдинә ханым. Юлбирдин иптәш. Сезнең өчен мин моңа кадәр дөньяда юк идем. Моннан соң да шулай дип исәпләгез. Без сезгә килмәдек тә, һич нәрсә сорамадык дип исәпләгез. Зинһар, шулай итә күрегез. Ялган белән дөреслек арасында яшәп арыдым мин. Бик арыдым. Ул җәһәттән сез бәхетле. Ике кәсеп белән шөгыльләнсәгез дә, ике көймәнең койрыгын тотмыйсыз. Ике арада яшәмисез. Улыбыз турында белдереп, сезне хафага салуыбыз ихтимал. Зинһар өчен кичерегез. Җайсызрак килеп чыкты. Көтмәгәндәгерәк килеп чыкты шул. Әгәр, әгәр мин бик үтенеп сорасам. Үтенмәгез. Үтенмәгез. Үтенмәсәгез дә аңлыйм. Ул бит сезнең каныгыздан, минем җанымнан яралган бердән-бер газиз балам. Бу дөньяда таяныр алтын баганам ул минем. Рәхим итегез. Рәхмәт. Ә, монысы? Монысы да синдә калсын. Ярый. Хушлашыйк. Сезнең эшне, Инсаф Мисбахович, мин бик җентекләп, игътибар белән карап чыгармын әле. Борчылмагыз, Юлбирдин иптәш. Языгына күрә җәзасы булыр. Кеше бер килеп, Кылган гөнаһлары өчен җавап бирергә тиештер бит. Моннан соң күрешү дә, очрашу да булмаячак. Я хуш. Бәхилләштән булыйк, җәяүле Мәхмүт. Җәяүле атлы Мәхмүт. Ләкин атыңа һаман да атланмагансың. Тезгененнән генә җитәкләп йөртәсең икән. Без сезнең белән очрашмадык. Бары тик аерылыштык кына. Сәламәт булыгыз. Тукран ательесы. Вакыт кич. Креслода Мәхмүт утыра. Муенында гадәттә үлчәү тасмасы. Мине хафага салулар өчен Мисбахов гафу үтенеп китте. Ничәмә еллар буена өзлексез күңелем сыкранды. Сәбәпсез сагышымның сәбәбе менә кем икән ул. Мәхмүт түш кесәсеннән улының фоторәсемен чыгара. Моннан соң ул әрнүнең ахыры да, чиге дә булмаячак. Ә шулай да бу җир йөзендә, димәк, минем тагын бер кешем бар. Юк. Юк, мин югалтмадым. Мин таптым. Ул бит бар. Сулыш ала яши. Әмма минем барлыгымны ул бер вакытта да белмәячәк. Белдермәячәкләр. Белдермәячәкбез. Керегез. Мөмкинме? Кергәч мөмкин инде. Рәхмәт, абый. Кем дип белик? Оныткан булсагыз, әйтергә оят. Ә, стакан кирәкме? Юк, абый, юк. Нәрсә кирәк соң? Бәхиллек кирәк. Тагын фатиха. Фатиха өләшеп утырырга мин бит сезгә ишан хәзрәт түгел. Анысын гына беләм дә. Теге чакны бит, үземнән дә юньсезрәк кешеләргә ияреп килгәндә, мин сезне рәнҗетеп киттем. Янәсе, хәтәр, чая, удалой егет имеш. Папаша, мамзель дип кенә җибәрә. Сабагыгыз өчен рәхмәт, абый, файдалы булды. Җиттеме соң? Җитте. Тап-тамам булды. Соң, эш нәрсәдә? Турысын гына әйткәндә, мин, абый, яңа төзелешкә китәм. Кичә кич килгән идем, утыгыз булмады. Ике көннән китәм инде. Кит. Бик әйбәт булыр. Болай гына китә алмыйм шул. Мин бит анда мал җыярга түгел, адәм булырга барам. Монысы да бик әйбәт. Әйбәтен әйбәт тә, бик әйбәт тә түгел шул. Менә сезнең бәхиллегегез кирәк. Үзем җәбер күрсәткән кешеләрне берәм-берәм йөреп чыктым инде. Алтысы гафу итте, берсе куып чыгарды. Берсе командировкада. Менә хәзер сезгә килдем. Шундый зур юлга кругом гаепле баш белән чыгып булмый бит инде. Гафу итегез мине, абый, ә? Фатыйха бирегез. Син, дустым, бу сүзләреңне аңлап сөйлисеңме, әллә алдап сөйлисеңме? Аңлап сөйлим, абый, бик аңлап сөйлим. Миңа яңа юлга хәлдән килгәнчә тазарып чыгарга кирәк. Теге яшел еланның да муенын борып ыргыттым. Эчмим бүтән, абый. Чынлап, валлахи, абый. Мондый изге ниятле кешегә фатиха бирми булмас. Сез көлми генә бирегез, абый. Чын итеп, ихлас итеп. Исемегез ничек? Робеспьер. Робеспьер? Әйе, әтием француз партизаннарында булган. Бергә сугышып йөргән. Йөрәк тамырына мина ярчыгы тыгылу сәбәпле үлде. Ә минем әтием Венгриядә ятып калган. Барып каберенә зыярат кылып кайттым. Балатон күленең иң текә яр башына күмелгән икән. Каберен бик карыйлар, гел чәчәкләр арасында иде. Ярый инде, азат итүченең кадерен белгәч шулай. Болай булгач, без икебез дә солдат уллары булып чыгабыз түгелме соң? Солдат уллары, абый. Алайса менә нәрсә. Без хәзер гафулар, фатихалар белән маташып тормыйк. Әйткән сүзне, биргән антны солдатларча нык тотарга, аталарыбызча үтәп чыгарга вәгъдә куешыйк. Үзең бая валлаһи дип тә ычкындырдың ахрысы. Дөрес, ычкындырдым. Вәгъдәме? Вәгъдә, абый. Валлаһи вәгъдә. Ярай. Юлың имин булсын. Рәхмәт, абый. Вәгъдә. Хуш. Онытып китә язганмын. Мәгзәл абый, ә? Нәрсә тагы? Стакан. Теге чакны минем аркада эшләнгән материал зыянны каплыйм. Ихлас. Мәгез. Монысы да шәп. Димәк, син чынлап та әйбәт юлга чыккансың. Кем Робеспьер? Робеспьер? Робеспьер Туктамышев. Туктамышев абый. Кем генә юк икән бу дөньяда. Хәтта Робеспьер Туктамышев та бар. Ә бит начар яңгырамый. Робеспьер Туктамышев. Туктамышев. Мәхмүт икенче бүлмәгә китә. Зәмзәгөл керә. Уф. Гарьлегеннән үләрсең бит әй. Шушы көннәргә төшәрмен дип кем уйлаган? Кемнәр генә уйлаган? Сәнгатьнең биек алтын манарасына менеп җиттем дигәндә генә капланып төштем бүген. Сынды талант канаткайларым. Ике канатым бер юлы сынды. Сезгә карап хыялландым. Сезгә карап тилердем бит мин. Я, нигә мине алдадыгыз? Бичара кайларым. Кайсыгыз бәхетле соң сезнең, ә? Чөчесең. Синме? Синме, Кармен? Синме, Наташа Ростова? Синең бәхетең әйтер идем, Дон Жуан агай. Кыргый бабабыз. Бәлкем син бәхетле булгансыңдыр. Хыял сүнде. Өмет өзелде. Кылыч сынды. Эш башлана. Иртәгедән башлап барыгызны да адәмчә киендерәчәкмен. Сине дә, сине дә, сине дә. Юк. Ә мин сиңа тимим. Син шул көе тор. Чөнки син берәүне дә алдамагансың. Чөнки син уйнамагансың. Нинди төнге стриптиз бу? Нәрсә дисең, агай? Соң боларын нигә чишендердең дип? Беттем, Мәхмүт агай. Уен бетте. Хыялларым сүнде, шәлперәмә килде, Мәхмүт агай. Сәнгатьнең биекләрдән биек, Изгеләрдән изге алтын манарасына менеп җиттем дигәндә генә капланып төштем бүген. Соң бик биеккә менгән идеңмени соң? Биеккә шул. Башың әйләндемени? Әйләнмәде, Мәхмүт агай. Кылый Байтүрә куып кайтарды. Моннан соң театрда аяк басасы булма. Син автор язганны уйнамыйсың, тискәреләнеп үзеңнекен уйныйсың, ди. Соңыннан өстәп куйды. Лучше син тегүеңне тек, ди. Ә син артистка булачаксың. Чын артистка. Беләм инде. Юатыр өчен генә шулай дисез сез. Юк, юк, мин белеп әйтәм. Кайдан беләсез? Син шаукымлы, җенле син, пәриле син. Сиңа бит артистлык җене кагылган. Төкерик сәнә шул Кылый Байтүрәгә. Аңа төкерергә ярамый, Мәхмүт агай. Ул бит безнең режиссер. Ярый, ярый. Алайса Байтүрәгә төкерми генә. Мин сине сәнгать институтына Заһир Исмәгыйлевка үзем җитәкләп илтәм. Мәхмүт агакаем, минем бит инде талант канаткайларым шартлап сынды. Мин иртәгедән үк тегүчелеккә өйрәнә башларга хәл иттем. Сынган канат төзәлер. Чынмы, агай? Төзәлер. Ә синнән барыбер рәтле тегүче чыкмаячак. Соң, тегүче бит ул артист түгел, художник, рәссам. Уф, Аллакаем! Режиссер, син тегүче бул, ди. Тегүче, син артистка бул, ди. Соң кайда гына барып сугылыйм соң, Мәхмүт агай? Миңа бит инде 18 яшь, хәтта 19-га чыктым. Ә минем улы улыма хәзер 24 яшь. Геолог. Читтә алтын эзли. Табамы соң, Мәхмүт агай? Эзләгәч таба инде. Абау, чибәрлеге! Нәкъ Абдулгагым шикелле. Үземә охшаган, бөдрә чәчле. Әйтте тагы харап. Бөдрә инде берәүләр. Соң мин бит яшь чагымда әйтәм, Зәмзәгөл. Яшь чагызны? Теге чакны Мисбахов агай миннән бөдрә чәчле тегүчене таптырып йончытты. Баксаң бит ул сезнең яшь чагыгызны әйтә икән. Ә? Мисбахов? Әйе, Мисбахов. Вакыт. Сәгать 9 тулды бит инде. Нәрсә, бүген килмәскә булды микән ни? Соң костюмын да әллә кайда эзләгәнмен, таба алмадым. Мәхмүт агай, ул бүтән килмәячәк. Нигә? Ә костюмы? Костюмны кичә көндез үк алып киттеләр. Теге бетмәс борынмы? Әйе, шул көе. Кинәт кенә еракка күчеп китәләр икән. Ә кем килеп алды? Хатыны. Әллә нинди бик ямансу иде ул. Тик томалга елый язды. Миңа берәр нәрсә әйтеп калдырмадымы? Юк. Әйтмәде Мәхмүт агай. Ә, әйтте икән. Менә 60 сум акча калдырды. 45-е эш өчен, 15-ен чәйгә, мәйгә, ә, өстәмә материал өчендер Мәхмүт агай. Мәгез. Мәгез, Мәхмүт агай. Мәгез. Хәзергә урынына кире салып куй, Зәмзәгөл. Бер бәйрәмдә без ул акчага беткәнче шампанский сатып алырбыз да, бөтен Тукран ательесын дер селкетеп, бергәләп кәеф-сафа корырбыз. Дөнья шаулатып бер типтерербез. Бәйрәм дигән була. Үзенең ике күзе тулы сагыш. Бәйрәмнәргә ерак бит әле, Мәхмүт агаем. Эч пошуга, йөрәк әрнүгә түзә алмасак, Зәмзәгөл, без ул бәйрәмне үзебез ясарбыз. Үзебез уйлап чыгарырбыз. Бәйрәмсез яшәү ярамый икән ул, Зәмзәгөл. Ярамый. Нинди әйбәт булачак. Уйнарбыз дамы? Уйнарбыз да. Җырларбыз дамы? Җырларбыз да. Бөербез дамы, Мәхмүт агай? Бөербез дә, Зәмзәгөл. Шатлыкка чыдый алмый менә шулай. Менә шулай бирбез Зәмзәгөл. Менә шулай. Эх, Зәмзәгөл. Эх. Хоп. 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 Менә шулай, Зәмзәгөл. Сез Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артистлары башкаруында Мостай Кәримнең Җәяүле Мәхмүт дигән әсәре буенча куелган спектакльнең радио вариантын тыңладыгыз. Режиссеры Равил Тумашев. Уенда катнаштылар: Мәхмүт Юлбирдин, Нурый Сафин, Инсаф Мисбахов, Зөфәр Харисов, Мәдинә Земфирә Досаева, Зәмзәгөл Хәлимә Төхвәтуллина, Шәрифә Нурия Вәлиева, егет Самат Вәлитов. Магнитофон тасмасына 1986 нчы елда язып алынган бу спектакльне эфир өчен режиссер Госман Әхмәтҗан, тавыш операторы Сания Хамматова, мөхәррир Рөстәм Акъегет әзерләгән. Әдәби-драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам.